Хәерле сәгатьтә хөрмәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Эфирда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Иң тәүге котлау хатыбыз Югары Яркәй авылында матур гомер бәйрәмен билгеләүче Әнүзә Нурлыгаян кызы Шакировага яңгырый. Ана яши җирдә бала өчен, гомер буе булып терәге, аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минуттан да истән чыгармый ул, гомер биргән сөю җимешен, җаны белән тыеп яши ана, баласының йөрәк тибешен. Дигән шигъри юллары тап килә. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөйкемле булган әниебез Әнүзә Нурлыгаян кызы Шакировага. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты, илаһи, зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әниебез. Син булмасаң, без ясыз кош, моңсыз җыр, җырсыз сандугач кебек яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Безнең күз нурыбыз Югары Яркәй авылында 1960 елның ямьле җәй чорында 18 июньдә якты дөньяга аваз сала. Сылу кыз булып үсеп буй җиткәч, күз төшереп йөргән Иске Кыргыз авылының иң уңган, иң тапкыр егете әтиебез Габдулла Мөхәммәдзәй улы Шакиров урлап алып кайтып, 2 яшь йөрәк 1976 елны кавышып, гаилә корып җибәрәләр. Менә инде кадерләребез иңгә-иң терәшеп, шатлык куанычларны, кайгы борчуларны ихлас уртаклашып, 44 ел тормыш сукмакларыннан бергә атлыйлар. Аллага шөкер. Гаиләләрен түгәрәкләп, без 3 мәхәббәт җимешләре, 2 уллары, 1 кызлары дөньяга килгәнбез. Сөекләребез безне җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстереп, олы тормыш юлына аякка бастырдылар. Бүген олы уллары Рузил тормыш иптәше Эльза белән үз тормышларын корып, 3 бала үстерәләр. Уртанчы уллары Гөлүс әти-әнигә зур терәк, таяныч булып яши. Ул вакыты ысулы белән Себердә эшләп йөри. Төпчек кызлары Гөлназ Уфа шәһәрендә тормыш иптәше Илсур белән 2 ул тәрбиялиләр. Безнең кадерле әниебез хезмәт юлын авыл хуҗалыгы тармагында башлый. Арытаба 35 ел Илеш элеватор җәмгыятендә тырыш, намуслы хезмәтен салып, лаеклы ялга чыга. Фидакар хезмәте бик күп почет грамоталары белән билгеләнде. Бик авыр чакларда да бөгелмәде, сынмады, сыгылмады, тик алга таба атлады кадерлебез. Сөекле әниебез, күз нурыбыз, сиңа зур рәхмәтлебез. Алтын кулларың, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең өчен. Безне әти белән яхшы итеп тәрбияләп үстергәнегез, бәхетле балачак бүләк иткәнегез, тәмле-тәмле аш-сулар белән каршы алып, озатып калганыгыз. Бүген дә ярдәмегездән ташламаганыгыз өчен сезгә мең рәхмәтлебез. Сөеклебез, истәлекле бәйрәм көнендә сиңа кояш гомерен, имән тазалыгын, һава сафлыгын, бәхет диңгезен юрыйбыз.
туган нигезебездә кот тотып, кадерле әтиебез белән тиң-тигез парлар булып, сөенеч бәхеттә озын гомер кичерүегезне телибез. Йортыбызда бәхет кошлары сайрасын, күңелең көр, кәефең гел күтәренке булсын. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Сәламәтлек озын гомер язсын, гөл көләч һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Син дөньядагы иң изге, иң газиз кешебез. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Дигән җылы сүзләр белән тамамлыйлар хат юлларын сезнең иң якын кешеләрегез, тормыш иптәшегез Габдулла, балаларыгыз Гөлүс, Рузил, киленегез Эльза, аныкларыгыз Рузилә, Лилия, Рәзил, кияүгез Илсур, аныкларыгыз Илназ, Ильяс исеменнән кызыгыз Гөлназ. Хөрмәтле юбилярыбыз Әнүзә Нурлыгаян кызы. Киләчәктә дә аткан һәр таңга, туган һәр көнгә шатланып кына, иң якын кешеләрегез белән бергә тормышка сөенеп кенә яшәргә язсын сезгә. Юбилейгыз котлы булсын. Кояш кебек нурлы ниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрен бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа басы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа басы өчен